Türkiye башкаласы Анкарада көндүзгө сагат 1. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2026 елның 4 июле шимбә. Сез турыдан-туры эфирда Türkiye Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң Газза ачлык шартларында ныклык, ихтыяр көче һәм кешелеклелек программасы белән фәннәр докторы Юсуф Алтынышык әзерләгән Ногайча нәсихәтләр язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Төркия ил башы Рәҗәп Таyyip Эрдоğan Италия хөкүмәте рәисе Джорджо Мелони белән телефон аша сөйләште. Анда ике яклы мөнәсәбәтләр, шулай ук төбәк һәм дөньякүләм вакыйгалар каралды. Ил башының социаль медиа аккаунты X аша ясаган белдерүенә караганда, ил башы Эрдоğan сөйләшүдә Төркиянең Италия белән барлык өлкәләрдә бигрәк тә саклану сәнәгатендә хезмәттәшлекне ныгыту өстендә эшләвен белдерде һәм ике яклы мөнәсәбәтләрне алга өтәрү өчен яңа адымнар ясауның мөһимлеген ассызыклады. Шулай ук белдерүдә илбашы Эрдоğanның киләсе атнада Анкарада узачак НАТО лидерлар саммитының берлектәшләр арасындагы бердәмлекне ныгытачагына өметләнүен әйтүе дә билгеләп үтелә. Италия хөкүмәте рәисе Мелониның да саммитта катнашуы көтелә. 32 агъза һәм 9 чакырылган илдән 52 лидер катнашында 36-нчы НАТО дәүләт һәм хөкүмәт башлыклары саммиты 7-8 июльдә Анкарада узачак. Төркиянең саклану һәм авиация сәнәгате тармагының экспорты 2026 елның июнендә 802,8 миллион долларга җитте. Бу узган елның шул ук айы белән чагыштырганда 29,6% артык. Елның беренче яртысын үз эченә алган гыйнвар-июнь чорында экспорт кереме узган елның шул ук чоры белән чагыштырганда 29,5% артып 4 миллиард 665,7 миллион долларга җитте. Саклану сәнәгате идарәсе җитәкчесе Халук Гөргün үзенең социаль медиа аккаунтындагы белдерүендә Төркия саклану сәнәгате системаларының бу өлкәдәге ролен һәм бу уңышка ирешүдә тирәнәюче экосистеманың ролен ассызыклады. Русия Украинаның көнчыгышында Донбасс төбәгендәге соңгы зур шәһәрләргә алып баручы юлда урнашкан Киев контролендәге Костянтиновканы яулап алуын җиткерде. Кремль вәкиле Дмитрий Песков шәһәрнең тулысынча яулап алынуын һәм хәзер Русия контролендә булуын әйтте. Песков шулай ук илбашы Владимир Путинның басып алудан соң хәрбиләр белән сөйләшүен дә белдерде. Иранда февраль айында АКШ һәм Израильнең берлектәге һава һөҗүмендә һәлак булган югары лидер Аятулла Али Хаманей өчен рәсми җеназа мәрасимнәре башланды. 86 яшендә үтерелгән Хаманей һәм аның гаилә әгъзаларын искә алу өчен ил буенча 6 көнлек чаралар планлаштырылган. Иран рәсмиләре алдагы 3 көн дәвамында башкала Тәһранда гына ил белән 35 ел идарә иткән лидерны искә алу өчен 15-20 миллион кеше киләчәген җиткерде. Тантаналар игътибар белән күзәтелә, бигрәк тә аның улы һәм варисы, әтисе үлгәннән соң бер атнадан соң дини лидер дип игълан ителгән, ләкин әле җәмәгатьчелек алдына чыкмаган Мөҗтәбә Хаманейне күрергә тели. Меңләгән кеше Тәһрандагы зур Мусалла мәчете комплексына җыелды. Алар үч алу символы булган кызыл байраклар күтәреп Хаманейның җеназасы килүен көтеп, үч алырга дип кычкырды. Хаманейның гәүдәсе дүшәмбегә кадәр Тәһранда калачак. Шәмбе көнне Ком шәһәренә китереләчәк, шәршәмбе көнне исә күрше Гыйрактагы шигыйләрнең изге шәһәрләренә алып кителәчәк. Пәнҗшәмбе көнне Хаманейның туган шәһәре Мәшһәдтә җирләнәчәк. Җеназа чараларында катнашкан халыкара кунаклар арасында Иран һәм АКШ арасында арадашчылык иткән Пакистан хөкүмәт рәисе Шахбаз Шәриф һәм Русия илбашы Владимир Путин исеменнән Куркынычсызлык шурасы рәисе урынбасары Дмитрий Медведев та бар иде. Тантанада шулай ук Хамас, Хизбулла оешмасы вәкилләре һәм Әфганстандагы Талибан хөкүмәте дә катнаша. Эдинбург университеты студентлары уку йортының Газадагы Израиль геноцидын хуплаучы компанияләргә бәйле 50,3 миллион фунт стерлинг күләмендәге турдан-туры һәм туры булмаган инвестицияләренә каршы протест белдереп, 2026 елгы чыгарылыш тантанасын ташлап чыгып китте. Ширкәтләр арасында Израильне Газада кулланыла торган бомбалар белән тәэмин итүче Lockheed Martin кебек корал җитештерүчеләргә инвестиция салган Google, Amazon, Microsoft, IBM һәм BlackRock бар.
Ахыргы анализлар буенча 15-30 июнь арасында Ауропада булган эсселек вакытында Ауропалыларның 3-тән 2 өлешеннән артыгы 35 градустан югарырак температура кичергән. Рекордлы эсселек дулкыныннан соң 20 елдан артык вакыт үтсә дә, кыйтга эссе һава торышына җайлашу өчен көрәшә кебек. Ауропада якынча 410 миллион кеше яшәүче төбәкләр соңгы эсселектән зыян күрде. Бу сан 2005 елның 1-17 август арасында булган рекордлы эсселек вакытында зыян күргән 320 миллион кешедән күпкә югарырак. Бу соңгы хәбәрләр иде. Газза ачлык шартларында ныклык, ихтыяр көче һәм кешелеклелек. Геноцидлар яки геноцидка тең күпләп үтерүләр дөньяда күп тапкырлар кабатланды. Бу геноцидларның бер генә максаты бар иде: милләтне системалы һәм аңлы рәвештә юк итү, аның ресурсларын урлау һәм җирен басып алу. Ләкин ни өчен сез моны туктатмадыгыз дип сорагач, дөньяның һәр вакыт сылтавы булган. Без белмәдек, яки без моны соңрак белдек. Мәсәлән, Конгода бер атаның баласының киселгән аягы һәм кулы алдында утырган тетрәндергеч фотосы матбугатта әлеге вакыйгалардан күпкә соңрак пәйда булды. Без геноцид кичергәннәрнең язмышларын белмәдек. Без аларның кичерешләрен һәм газапларын берән-сәрән генә һәм бик соңга калынып ишетәйдек. Ләкин хәзер шартлар үзгәрде. Вакыйгалар, фикерләр, позицияләр һәм әйтелгәннәрнең барысы да берничә секунд эчендә бөтен дөньяга тарала. Технологияләр Газзада хәзерге вакытта барган геноцид алдында беркемнең дә без белмәдек дип әйтүенә юл калдырмый. Бу тапшыруда без геноцидка дучар ителгән Газза халкының торышын һәм ныклыгын дөньяга кешелеклелек дәресе бирә торган хикәяләр аша җиткерәбез. Теманы тирәнтен өйрәнер алдыннан әйдәгез җимерелүгә, утка, канга, ачлыкка, сусызлыкка һәм күз яшьләренә дучар ителгән Газза турындагы мәгълүматларны кыскача яңартыйк. Бу геноцидның җитдилеген һәм масштабын аңларга ярдәм итәчәк. Якынча 365 квадрат километр мәйданны биләгән бу төбәк Газза сызыгы дип атала, чөнки аның узынлыгы якынча 41 километр, ә киңлеге 6-12 километр. Бу өслек мәйданы Истанбул зурлыгының якынча 15-тән 1 өлешенә һәм Анкараның 70-тән 1 өлешенә тигез. Бу кечкенә җир кисәгендә 2 миллионнан артык кеше яши. Халык тыгызлыгы квадрат километрга 5700-6300 кеше тәшкил иткән Газза дөньядагы иң тыгыз урнашкан төбәкләрнең берсе. Ягъни ул Лондон һәм Нью-Йорк кебек күп кенә зур мегаполисларга караганда да тыгызрак. 41 километр узынлыктагы бу тар җир сызыгында 2023 елның октябреннән бирле 71 меңнән артык кеше һәлак булуын һәм меңләгән мәет әле дә җимереклекләр астында калуын исәпкә алганда, бу квадрат километрга уртача 200 кеше үлгән дигән сүз. Израиль тарафыннан үтерелгән бу меңләгән кеше күбесенчә тыныч халык. Нибары корсаннар гынамы? Юк, алай түгел. Аларның һәрберсенең гаиләсе бар иде. Аларның тормышка максатлары һәм өметләре бар иде. Аларның һәрберсе үз эчендә бихисап мөмкинлекләрне саклый иде. Айруча балалар турында сүз барганда, өмет һәм мөмкинлек кебек киләчәк белән бәйле төшенчәләр күпкә тирәнрәк мәгънәгә ия була. Баланы үтерү, баланың эчендәге барлык өметне һәм барлык потенциалны юк итү дигән сүз. Әйдәгез барлык авырлыкларга карамастан, үзләренең лаеклы позицияләрен, ныклыкларын һәм ихтыяр көчләрен югалтмаган Газза халкын балалары үрнәгендә аңларга тырышыйк. Икемеңдә 24 елның 29 гыйнварында дөнья 6 яшьлек баланың кычкыруыннан тетрәнде. Мин куркам, зинһар килеп алыгыз. Бу кычкыру сәгатьләр буе дәвам итте һәм 335 ядрә белән туктатылды. Баланың исеме Һинд Рәҗәб иде. Ул гаиләсе белән Газза шәһәренең Тел-Әл-Хава районында яшәгән, яңа гына балалар бакчасын тәмамлаган, чыгарылыш тантанасына матур күлмәкләрен киеп барган, аны тагын күпме чыгарылышлар көтә иде. Ул бәхетле иде, аның киләчәк турында нәни хыяллары бар иде, бәлки алар берничә минут саен үзгәреп торгандыр. Балачакта без һәр һөнәргә кызыгып, үскәч мин дә шундый булырмын дип әйтәбез. Әйе,
Hind naq şunday şurdaydı. Күп тапкырлар яшәгән җиреннән күченергә мәҗбүр булган милләтнең баласы буларак, нинди хыяллар белән яшәвен без бер кайчан да белмәячәкбез. Израильнең эвакуация турындагы кисәтүләреннән соң Hind һәм аның гаиләсе Тель-Әль-Хавадан китә, ләкин алар утырган машинага Израиль танкларыннан ут ачыла. Гаиләнең 6 әгъзасы шунда ук үлгән. Hind яралана һәм курыккан халәттә исән кала. Аның янында телефон була һәм ул Фәләстин Кызылаю вәкилләре белән сөйләшә. Төн булды. Мин бик куркам, зинһар килегез. Аны коткарырга килгән ашыгыч ярдәм машинасы да Израиль армиясе тарафыннан һөҗүмгә дучар була. Ашыгыч ярдәм машинасындагы 2 фельдшер Юсуф Зейна һәм Әхмәд Әл-Мәдхун үлә. 12 көннән соң Hiндның җансыз гәүдәсе башка туганнары белән бергә табылды. Бу гаепсез тавыш мәңгегә тынып калды. Аннары тагын бер үзгәләнү ишетелде. Мин аш, чынлап әйтәм, мин аш. Бу сүзләрне 5 яшьлек фәләстинле сабый Абдуллах Әбу Зәркә йылы-йылы әйтте. Яман шиш авыруы һәм ачлыктан хәлсезләнгән кичкенә Абдулланы зур каршылыкларны узып Төркиягә алып килделәр, хастаханәгә салдылар, ләкин коткарып кала алмадылар. Ул җәннәткә очты. Ләкин аның үзгәләнеп әйткән сүзләре зур тау кебек әле дә дөнья җилкәсендә тора. Чынлап әйтәм, мин аш. 28 май иртәсе иде. Кичкенә бала Газидан юлга чыга. Ялан аяк. Киемнәре аның ябык гәүдәсеннән төшеп калыр кебек, ләкин ул бик тәвәккәл иде, өмет белән йөрде. Аның исеме Әмир һәм аңа бары 8 яшь кенә иде. Ул бер үзе ялан аяк якынча 12 километр юл үтте. Аның максаты ярдәм тарату үзәгенә барып җитү иде. Бәлки бераз дөге, бәлки берничә кисәк ризык табар. Тарату үзәгендә гаскәриләр бар иде, шәнечкеле чыбыклар бар иде, киеренкелек бар иде, ләкин Әмир халык арасыннан үтеп китте. Ярдәм ноктасында хезмәт итүче Америка куркынычсызлык хезмәткәре Энтони янына килде. Ул бераз ризык алды да кулын сузды. Энтони Әмир тагын ризык сорый дип уйлады, ләкин ялгышты. Әмир аның кулын тотып үпте һәм ачлыктан кипкән иреннәре белән рәхмәт әйтте. Энтониның күзләре яшь белән тулды. Ул кулын Әмирнең җилкәсенә куйды, алар күз карашлары белән очраштылар. Син кеше, дөнья синең турында кайгырта, диде ул. Әмирнең кулында йыртылган дөге капчыгыннан башка бер нәрсә дә юк иде, бәлки бераз ясмык, бәлки башка бер нәрсә юк иде, ләкин рәхмәт әйтте һәм ул моны аңлашырлык әйтеп инглизчә әйтте. Thank you. Аннары ул тыныч кына китеп барды, халык арасына кушылды, ләкин әз генә дөгесен дә өенә алып кайта алмады. Израиль гаскәрләре ачкан утта аның зәгыйфь гәүдәсе тишкәләнде. Әмир үзенә бер кисәк ризык бирә алмаган бу дөньядан аш китте. Ләкин ул кешелек мирасын калдырды. Фәләстин халкының газапларга баш имәгән ныклыгы, ихтыяры турында сөйләүне киләсе тапшыруда дәвам итәчәкбез. Газза, ачлык шартларында ныклык, ихтыяр көче һәм кешелеклелек. Nogayça nasihatler. Bek sıyırlı tınılavçılarımız buyuma hem sırman tolu bir söz baresinde söz bardıramız. Sır mantolu, em şetsiz hakikatlar kaznası, Bismillah'tın sırları baresinde aytılgan manelerdin, bir kesege em nav aytılganlar bolgan. Bismillah sözümen hareket etken adem, devletke asker bolgan bir insanga okşagan. Sosu asker erkünden eş tartınmay, em korkmay, kanun devlet namına hareket ete verip,
Bir basına bek ükön em bek köp işlerde etken. Bismillah degen tagı Allah'a tayangan sebep imanı nispetinşe sonsuz kuvat kazanıp neşe islerdi körgen. Sözlerimizдің basında savlay makluk ne bolsa al tilimen bärisinin Bismillah degenini aytıp bildirgen edik. Sosu kaytip bolar eken dep eger soralsa, misal bolsa bir adem kelip bir kaladın halkını zormunan bir orunga aketse, em zormunan islerde bärisini isletse, sosu alden anlaşılgan navadem tek basına özünün kuvatıman hareket etmegen bolsa ol adem özü bir asker bolup devlet padşah namına hareket etken sebep onşa isti ettirgen. Aynı sosu misal dey, erzat Kuday Allah'tın atına hareket etken. Bir tököy tohumlarman neşe şekirdek bolsa, baslarında ükönşö tereklerdi tasıgam. Tavday ükön ağaçlardı işlerine sıydırgan. Em bir meyvalı terek, Bismillah de rahmetin kaznasının meyvasıman tallarını tolturup aldımızga uzatkan. Ayrıyeten Erbakşa Bismillah de savlay kudrettin asüyünden bir kazan bola berip çeşit neşe astı, yaxşı türlü meyvalardı pisirip bizge sungan. Er bir sıyır, tüye, koy, em eşkidey, mübarek yanvarlardın bärisi, Bismillah de baytkan, rahmettin bulagından süt çeşmesi bolup bäri, rızkımızdı yetkergen. Kudayımız namına en yaxşı, en taza, aynı yaşav suunday bir gıdadı, bizlerdin ağzına ağıstkan. Er bir ösümlük, terek, em ölenlerdün tagı, yibektey urlukları, yip imsak tamırları, Bismillah degen üçün sert toprak taslardı, tesip, ötüp ketkenler. Allah Rahman namına dep öskönleri sebep, berizat olarga moyunlarını iyigen, hizmetlerine kirgen. Başka ayaktan em karasak, tallar, yengilşe ösköndöy, em meyva bergendey, sosu katı tasmınan topraktakı tamırdın, tab yengillik ben öskönü, em yerdin aslında yemislerdi bergeni, tagı neşe bek issi yazdın şuvaklığında, aylarşa nazik, yasıl ösümlüktün terektin yaprakları kötöre küymü yaz kalganları beri nav alamat mucize islerdi. Allah yarattı demey öz özüne boladı degen tabiatçılardın ağızlarına bek ağır yaman tokatlar sokkan. Körmeytegan közlerini parmaklarını tıkkan. So mucize allermen inanmagan ademge nav manedem aytkan.
En köp senin sengenin katılık ban issilik, emir aslında turgan. Nege dese yibekte yimsak urluk tamırlar, er birevi Hz. Musa'nın asasınday Allah emrine uyup, tastı, tesip, ötken. Aynı tütün kağıtınday ince, nazik yapraklar İbrahim Peygamber'din aleyhisselam otta yanmaganınday sosu yapraklar tağı yazdın işsiliginde kavrulmagan, küymögön. Mine nav allerden anlaşılgan bir mane, bari zatlar Bismillah deb Allah'a tayanadı. Etken bari isini hak atıman etedi. Madem erzat al tilimen Bismillah de baytadı, Allah atına onun nimetlerini bizge akeleberi beredi, bizler tağı Bismillah degenimiz keregedi. Başkalarga bergenimiz de Allah atına berip, tağı Allah atıman alganımız keregedi. Nal sebepten Allah'tın atına bermeytegan, Kuday esine gelmez kapillerdin bergenini almaganımız keregedi. Eğer aluga mecbur bolsak, Bismillah'tı biz aytiyak. Onun kolu üstünde Kudaydın rahmetini em beri nimetlerdi Allah körgünümüz keregedi. Sağ ol kurban kalınız. Nogayça nasihatler. Тапшыруу ахырында күннүң төп темаларын кыскача эске түшүрөбүз. Иранда февраль айында халек булган югары лидер Аятулла Али Хаманей үчүн расмий жаназа мерасимдери башланды. Түркия ил башы Режеп Тайип Эрдоган Италия хөкүмәте рәисе Джорджия Мелони белән телефон аша сөйләште. Русия Украинаның Донбасска илтүче юлдагы әһәмиятле турак пункты Костянтиновканы алды. Muhterem tыңлаучылар, Türkiye Avazı Radyosu'nun tatar tilindagi topşırıları şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Yartı saatlik topşırılarımızın qabatlauын Türkiye hem Qozan vaqıtı bilen saat kişki 8 yartıda 42 derece könçüğüş yönelişindeki Türksat 3A hem Türksat 4A yerşinleri bilen 3w.trtdinle.com internet sahifesi aşa Vod West Radio kanalından tыңlay alasız. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз эфирда киләсе очрашуга кадәр.